Bir нисә минут элек Башкортостандың Үҙәк һайлау комиссияһы үҙенең ултырышында республика башлыгын һайлау буенча рәсми һөҗүмтәләрне игълан итте. Уга ярашлы күпселек тавыш бирүчеләр Ради Хәбировка ышаныс белдерде. Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар, киске телевизор туры эфирда үз эшен башлай. Иҗади төркем исемнән һеҙҙе Гөлсемә Иштанова сәламләй. Бөгөн без республикалағы төп иҗтимагый сәяси вакыйга турында фикер алышабыз. Һәм мин студия кунаклары менән таныштырам. Фәнил Сәйет улы Фәйзуллин философия фәннәре докторы, академик, Азамат Әдһәм улы Барлыбаев иҡтисад фәннәре кандидаты, стратегик тикшеренеүҙәр институтының өлкән ғилми хеҙмәткәре, Радил Ҡияметдин улы Мөхәммәтдинов ауыл хужалығы фәннәре кандидаты, профессор, оҙаҡ йылдар ауыл хужалығы өлкәһендә етәксе урындарҙы биләгән тәжрибәле белгес. Шулай итеп, беҙҙә һайлауҙар үтте, тип әйтәйек. Сөнки ошо турала яңы гына әйтеүебеҙсә, рәсми мәғлүмәттәр иғлан ителде һәм беҙ бөгөн ошо турала һөйләшербеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ тура эфирда эшләйбеҙ. Беҙҙең телефон һандары 2-925-985, Өфөнөң коды 347, шылтыратығыҙ. Фәнил Сәйетович, һеҙҙең фекерҙәр нисек? Бына һайлауҙар үтте, күрһәткестәр юғары, 70%-ка яҡын һайлаусы үҙ тауышын биргән, үҙенең гражданлык хоҡуғы менән файҙаланған. Сыңлап та был һайлаулар бик актив үтте тиһәк яңлыш булмаҫ. Был һайлауҙарҙа иң тәүҙә шуны билдәләп китергә кәрәк. Беҙҙең йәштәрҙең активлеге бермә-бер артты тип әйтәк яңлыш булмаҫ. Был һайлауҙарҙа тап йәштәрҙең әүҙемлеген күҙәттек тимәк. Әлбиттә, шул уҡ ваҡытта бына шундай һайлауҙарға 70% һайлаусылар беҙҙең граждандарҙың килеүе, ул беҙҙең халҡыбыҙҙың, беҙҙең республика халҡының политик культураһының үҫеше тураһында, уның рухи байлығы тураһында һөйләп тора. Шул уҡ ваҡытта бит һайлауҙар, ул үҙебеҙҙең киләсәгебеҙҙе һайлау тигән һүҙ, билдәләү тигән һүҙ. Ул беҙҙең Башҡортостаныбыҙ, халҡыбыҙ, үҙебеҙҙең киләсәгебеҙҙе һайлау. Уға сөнки бына шул тәҡдим ителгән программалар араһынан ҡайһы йөкмәткелерәк, ҡайһында бына беҙҙең Башҡортостан алдында булған проблемалар система ҡаралған. Уның ҡайһы бер айырым яҡтар ғына түгел, ә ғөмүмән Башҡортостандың, Башҡортостан халҡының, Башҡортостан экономикаһының, социаль һәм рухи үҫешенең төп тенденцияларын билдәләп, шуларҙы тормошҡа ашырыу менән бәйле. Шуға күрә беҙ кандидатты ғына түгел, беҙ үҙебеҙҙең киләсәгебеҙҙе, сөнки беҙ бына программаларға ҡарап, ул программаларҙың ни тиклем йөкмәткеле булыуы һәм шул уҡ ваҡытта ошо программаларҙың нигеҙле булыуына ҡарап тауыш бирҙек. Үҙебеҙҙең тауышыбыҙҙы бирҙек. Әлбиттә. Радил Ҡияметдинович, һеҙҙең фекер һайлауҙарға ҡарата? Мин инде бөгөн иң беренсе ветерандар, республикабыҙҙың ветераннары исеменән Ради Фаридовичны шундай зур уңыш белән сайлауларны үтеүе, сайланыуы белән ҡотлайым. Беҙгә киләсәктә дә ветераннарға иғтибар, киләсәктә булар, аңа да ваҡыт ҡалыр дип уйлайым. Мин инде аның белән бергә Ради Фаридовичның әле башлағанына 1 йыл ваҡыт булып килә, эшләй башлағанына, аның бик энергичны эш башлағанын ҡарап торабыз, ветераннар белән бергә әңгәмә йөрөтәбез, сөйләшәбез, барыбыз да аңа инде былай соҡланып ҡарап торабыз. Әгәр дә шундай энергия белән эшләй торған булса инде, әле республикабыҙҙа бик күп эшләр эшләп китәр дип. Шуның белән бер рәттән уйлайым инде, Ради Фаридович республикабыҙҙың тарихында үзенең зур уңышлары белән, республиканың шундай зур халыҡның яратыуы белән, любовь дип әйтәләр, һәм ышанысы менән, ышаныс белән, шуның белән инде халыҡның зур ышанысын, зур аның хәтере тарихта ул зур кеше булып, республиканың данлыҡлы кеше булып, шулай булып ҡалыр дигәненә ышанам. Шуның белән бер рәттән инде мин инде институт бетереп эшләй башлағанға 59 йыл иде. Быйыл 60 йыл булып китте. 60 йыл эсендә мин инде һәр бер етәксе эшләгән вакытны этап дип исәпләйм. Шулай иттереп инде 6-нчы этап булып китте. Беренче Нуриев Зия Нуриевич бик әйбәт эшләп алды. Аңардан соң булды инде Шакиров иптәш булды. Аңардан соң Хәбибуллин иптәш булды. Аннан соң булды Рахимов иптәш, Хәмитов,
Монсы инде алтынсы. Һәм һез уга зур өметләр баглайһыгыз. Һәр берсенең үзенең һәм авыл хуҗалыгы эшләгәндә. Шулай булды. Инде мин авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләгән буенча әйткәндә, инде бу вакытта, бу алтынсы этапта да инде уңышлар җитәрлек булыр дип, республикабызның киләчәктә дә шундый яңадан үсешләре булыр дип ышанабыз. Һәр хәлдә без буга ышанып, халык ошыга ышанып тавыш бирде дип әйтәйек. Азамат Әдһәмович, һезнең фикер нисек? Халыктың бына ошондай югары әүдемлеген һез нисек баһалайсыз? Эксперттар ошо үткән һайлауды бик югары баһалай. Һәм дә үдәк һайлау комиссиялары мөдире ошо һайлау кампания республикала иң яхшынан дип баһаланып инде. Шуга явкалар бик яхшы булды, кеше килү 70%. Шуга безнең халык бик әүдем катнашты ошо саралаш бик яхшы кимәлдә үткән дип уйлыйм. Һәм Ради Хабиров та үз сиратында уның командаһына, үзенең командаһына ышаныс биргән тавыш бирүчеләргә рәхмәтен белдерде. Әйдәгез, тыңлап алайык уны. Игътибар экранга. Я хотел наших жителей поблагодарить, потому что явка, вот как нам указывают, что-то за 60%. Вот, ну, мы, наверное, в самое ближайшее время, буквально минуту, узнаем итоговую явку. Вот, я хотел жителей поблагодарить за то, что они проявили вот такую организованность, что ли, и такую ответственность. Вот. Ну, будем стараться, разумеется. Это в некотором смысле и серьезный аванс, и серьезная поддержка тем кандидатам, которые сегодня выигрывают. Шулай итеп, һайлаудар барышында тавыш бирүчеләрнең якынса 82%, Үзәк һайлау комиссиясының тәвәл мәгълүматлары буенча, яңа гына игълан ителгән тәвәл мәгълүматлары буенча 2,2% Ради Хабировка ышаныс белдерде. Алдан күзаллаулар буенча, экзит пол һөҗүмтәләре буенча ла ошондай процент ине. Һәм бына ошондай күрһәткечләрнең нимәгә бәйле ул, Фәнис әйтүченең фикер? Минем уемса, без бит ниндәйдер кандидатка уның портретына карап кына тавыш бирмәйбез. Уның шәхес булуына гына карап. Минем уемса, без һайлаударга килгәндә ошо лидердан ниндәй программаһы булу, программа булу ул әлбиттә партия тарафыннан иң тәүдә эшләнә. Шуңа күрә минем уемса, бына программалар арасында иң көчлеһе, иң уйланылганы әлбиттә Ради Фаритовичтың программаһы булды. Чөнки бында республикабызның гомумән төп республикабызда торган гомумән төп бурыстар, төп проблемалар бында күтәрелә. Әйтәйек, безнең экономика үсеше, безнең социаль үсешебез, безнең рухи байлыгыбызның үстерү һәм башкалар. Шул ук вакытта әйтәйек, халкыбызның тазалыгын ныгыту, уның гомерен озайту, балаларыбызга үсеш өчен, уларның мөмкинлекләрен асыр өчен шундай условияларны тудыру турында проблемалар бик катмарлы, шундай проблемалар турында уйлап кына түгел, уларны тормышка ашыру формаларын һәм ошо формалар шул ук вакытта приоритет проблемаларны кую менән аерылып торды. Менә бәхәс вакытында, осрашу вакытында депутаттарның үҙегеҙ күрдегеҙ. Хабиров... Антидебат дигән ток-шоу тураһында. Антидебат дип әйтәһеләр килмәй инде ул бәхәс вакытында. Әммә ләкин бына ошо бәхәс вакытында инде безнең лидерыбыз кем икәнен без генә телевидениега карап ултырган гына түгел, шул ук депутаттар, кандидаттар үзләренең лидерын билдәләрләр дип әйтһәк яңылыш булмас. Чөнки дебат ул бит халыкка фикер тинергә мөмкинлек бирде димәк. Сынлап та дебат вакытында бит һәрбер кандидат үзенең программаһын, уның ни тиклем нигезле булуын асып алырга тиеш. Әмма ләкин бына шундай программалар тураһында һүз, шул программаларның ни тиклем нигезле булуын Ради Фаритовичтан башка береһе лә асып ала алманы. Дисәк яңлыш булмас. Был осрашу, был антидебат. Нигә
вечер вопросов и ответов теләр бит инде Руссалав әйткәндә шундый Һорау, нәмәгә җавап әйләнеп түгел, китте. Бер барыһы ла һорау бирүсе. Бер генә кеше җавап бирүсе. Димәк, шу бәхәс вакытында, шу дискуссия вакытында, шу у кандидаттар үзләренең лидерларын билдәләнеләр дип әйтһәк яңылыш булмас. Чөнки монда был әлбиттә Ради Фәритовичка уның программаһын ныграк, тәрәнрәк асырга. Һәм шул ук вакытта Ради Фәритович теоретик кына түгел. Ул бит инде хокукый фәннәр кандидаты булып тора. Шул ук вакытта уның шундый практик мәсьәләләрдә хәл итә белүе. Менә ошо теория менән гына бәйләп алып бара белүе. Һәм уның бигрәк тә миңа менә шуны кушаны киләсәкте күрә белүе, киләсәктең моделен күрә белүе, киләсәктең образын күрә белүе. Һәм шул ук вакытта менә ниндәйдер вәгъдәләр бирү түгел, менә шул бирелгән вәгъдәләрнең ни тиклем менә нигезле булуын күрһәтә алу белән аерылып торды. Шуңа күрә әлбиттә халык минеңсә Бына ошо дебаттан һуң, ошо осрашудан һуң күп кенә башка партияларда, башка кандидаттарга тавыш бирергә әзер булгандары үзләренең фикерен үзгәртте тиһәк тә яңлыш булмас. Ысынлап та был. Шула минем бына кайһы бер бына ошо көндәрдә осрашу вакытында мин бына шуны төтмөрләй алдым. Әйткәндәй, республикаларга үткән һайлаудар тураһында Рәсәй Үзәк һайлау комиссиясе рәисе Элла Панфилова үзенең фикерен белдерде. Әйдәгез, унла тыңлап алайык. Республика Башкортостан. Ну, там у нас была одна из самых высоких конкуренций, между прочим. И Ради Фаритович Хабиров, надо отдать ему должное, вот теперь я это могу сказать на всю страну, потому что это уже не агитация, а констатация, не побоялся, выдвинулся от партии «Единая Россия». Все, не побоялся никаких конкурентов, конкуренция высокая, и выиграл выборы с достойным результатом. У нас практически ни жалоб, ничего нет. Согласитесь, да? То есть это очень достойно, это вызывает уважение. Я думаю, что многим другим стоило бы поучиться. Веришь в себя, веришь в свои силы, бейся честно с конкурентами и честно выигрывай. Айтып кеткенде, Ради Фаритович бұл аның зор шундай еңу белән тамамлауы сайлауларның үзеннән күбесе аның тора. Шул вакытта Ради Хамидинович республикала төп вазифага егет кандидат дәгъва итте. Шулай булса да инде без үзебезнең ветераннар белән, башка танышлар белән инде сайлау үткәннән башлап инде иң төп сөйләшкән хәбәребез шушы турында, аның еңеп чыгуы турында булай дип сөйләшәбез безнең иптәшләр белән. Әгәр дә аны куйсаң инде икенче партияга анда да еңеп чыгар дип менә шулай итеп, ул инде сайлаулар үткәнчә кадәр бик күп эш эшләде, халыклар аны таныды, ул сөйләп кенә калмады, программасын әйтеп алмады, бик күп инде яңа эшләр зур, инде халык күтәрелек, халык аны бик адабрый итте анда. Ради Хамидинович, шул вакытта бына республикала тавыш бирү ханын йыю буенча икенче урында коммунисттар партиясы вәкиле Юнир Котлыгужин. Ул 6% сак кына артыграк тавыш йыйды. Бул нимәгә бәйле? Бына һез ветерандар исемнән сыгыш шәһәргә. Аны гына түгел, вообще партиялар быел әгәрдән сынлап әйткәндә мин үземнең аңлавым буенча партиялар бик артык шәп эшләмәделәр. Аңа инде Котлыгужинның 6-7% тирәсендә генә алуына мин даже әзрәк кенә разочаровался инде эшләргә, потому что ул инде күптәнге партия, аның инде безнең кебек картлар бар, ниләр бар, ветераннар бар, аңа инде әле бу 6-7%-да аның инде не столько үзе эшләгәне, сколько без инде ветераннар, башкалар инде сагынып теге вакытны шулай итеп дип, партиялар, башка партияларда инде 1% белән 1%-ка да тулмаган шундый өлгәшүләр белән инде бу партияларда эшләвендә бик артык зур эш башкармаганнардыр дип карыйм. Аннан соң инде халыклары да ул кешеләр анда делегация иткән кешеләр 7 кеше, Ради Фариттан башка, 7 кеше.
Ул кешеләрне мин инде Уфада да күптәннән 10 ел правительство эшендә булып эшләдем. Башка илләрдән республика яхшы беләм шикелле. Ул кешеләр кайдан килделәр икән инде, кайда иделәр, шунысын шул кигә андый белән ничек двигация, халык аны белмәгәч, тәүләп күреп инде, экранда гына күреп аларның анда шулай иттереп инде. Монсы кайбер җитешсезлекләр дип тә уйлайм инде. Һәм безгә шылтырату бар, әйдәгез тыңлап алайык шылтыратусыны. Һаумыгыз, һез турай эфирдә тыңлайбыз һездә. Тыңлайбыз. Һаумыгыз, тыңлайбыз һездә. Нуриманова Ләтифә булам. Мин 25 ел почти Себердә эшләп, үземнең Башкирияга кайттым. 16 елның азагында, 17 елның башына инде. 31 декабрьдә кайтып кирдем. Һәм өсәрәк кайтып төшкәч, мин аптыраным. Өчен шул тиклем карарлык түгел. Аптыраным әйтәм, Себердән нишләп мин кире кайттым икән монда дип. Шуңа күп тә үтмәй менә Ради Фаритович кайтып төште бит инде. Карайым, Уфа үзгәрә башлана. Бөтә ул әйткән үзен эшләй белә. Ул теоретик кына түгел, практик. Бөтә Себер кешеләре мине поддерживать итәсәк. Мин Радужный калаһыннан бөтә Тюменская область мине поддерживает дип уйлайм. Рәхмәт, һеҙҙең фекерегеҙ аңлашылды. Шулай итеп, Азамат Әҙһәм улы, киләһе һорауҙа һеҙгә йөкмәтәйектер, сөнки республикалағы төрлө үҫеш программалары менән тап һеҙҙең институт эшләй, һәм бына халыҡтың әүҙемлеге лә бәйлелер шуға. Республикала ысынапта халыҡтың әүҙемлеген хуплаусы программалар эшләй. Ошо йәһәттән ниндәй үҙгәрештәр була дип көтөлә артабан республикала? Хәҙер инде Ради Фаридович билдәләнә бит инде яңа үҫеш программа 24 йылға тиклем яңа үҫеш социаль икътисади үҫеш программаны тапшыралар дип. Уны инде мин уйлайм, бая федераль милли проекттар карамагыннан эшләнгән булыр. Шунда ук кеше капиталы, икътисади үсеш турында, икътисади үсеш шан Төрле үсеш программалары республикала эшләп килә. Шул ауылдар буенча ла, шул урындагы башлангычларда хуплау буенча ла, шулай бит инде. Ошо урындагы инициативалар хуплау буенча программа буенча әйткәндә, быел республикала Ради Фаридович карамагыннан 100 миллион акча бүленде. Шуга күп кенә 100дән ашу авыл биләмәләре тагыла үзенә яңа социаль объекттар төзелә быел. Һәм сентябрьдән бына яңа этап башланды. Этап башлана. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, 7 сентябрь бөтен илдә бердәм һайлау көне булды. Һәм Рәсәйнең 16 төбәге үзенә башлык һайланы. Ошо йәһәттән Башкортостандагы һайлауҙар сынапта Элла Панфилова әйтеп торды, айрылып торды дип, нимәһеннән айрылды икән Фәнис Сәйетович? Минең уйымса, бына һуңғы вакытта әлбиттә партия әйттем бит инде, безнең халыктың әүдәмлеге арткандан арта бара, һәм шу традицияларда әлбиттә безгә дәвам итү мотлак. Чөнки без кем өчен түгел, без үзебезнең киләсәгебезгә тавыш бирәбез, без үзебезнең киләсәгебездә һайлайбыз. Бына Ради Фарид улы бик яхшы аңлай шикелле. Шуңа күрә мин мына уның күп кенә сыгыштарынан шундай өмтә яһайм. Иң беренче проблемаларның береһе киләсәктә безнең Башкортстандың мөмкинчелекләрен ныграк асырга һәм уны тормышка ашырырга. Был социаль-экономик потенциалы Башкортстанның социаль-экономик потенциалы турында һүз бара. Әйтәйек, безнең күп республикаларга, башка күп регионнарга караганда табигый байлыгыбыз искитмәле. Был бер. Әгәр дә без бүгенге экономиканың мөмкинчелекләрен тикшереп карасак, бына экономистлар тәрәнрәк тә был фикердә әйтүе бик ихтимал. Безнең экономика ягындан мөмкинчелекләре искитмәле зур. Әйтәйек, хәтергә төшерәйек безнең элеккеге тарихыбызны. Башкортстан 20-30 елларда башка республикаларга караганда берничә тапкыр дип әйтсәк тә интенсиврак үзенең индустриясын үстерде.
Бына шул традицияларда Был безгә потенциал бер кайда югалмаган. Ул бездә, югалмаган, әлбиттә. Шуңа күрә без бына шу мәсьәлә өстендә бик ныклы уйларга тиешбез. Һәм ысынлапта 24 елга тиклем стратегик үсеш планы кабул ителәсәк дип әйтте. Күп кенә элеккеге предприятиелар бүген ябык көйек тотыра икән. Яисә уларны бөтенләй уже емереп бетереп бардылар бит инде. Күп кенә елдар өстенә. Бына был предприятиеларны аякка бастырмайынса, без әлбиттә халкыбызны байыта алмаячакбыз. Республикабызда тиешенчә тиешле югарылыкка күтәрә алмайбыз. Минем уемса шуңа күрә, без үзебезнең бына ошо перспективала, ошо киләсе 5 ел эчендә бына ошо проблема өстендә егелеп эшләргә тиешбез. Һәм бу бары тик бер кешенең генә бурысы түгел, ул республикада яшәүче һәркемнең бурысы. Әүдемлек тә ошунан килә. Яисә безнең социаль потенциалыбыз, безнең бүген халкыбызның билим кимәле искитмәле югары. Бына был шу югарылыкта безнең экономик мәсьәләләрне хәл итүдә күтәрелергә тиеш дип уйлыйм мин. Әйтәйек, бына социологик тикшерүдә шуны күрсәтә. Безнең халкыбыз үзенең 25-30%-тан да артык булма үзенең потенциалын тормышка ашыра ала икән. Димәк, безнең 70-75% потенциалыбыз тиешенчә әле тормышка ашырылмай. Димәк, был проблема иң актуаль, иң проблемаларның бере булып калырга тиеш. Ул приоритетный проблема дип аталарга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм без ошо хакта фәлсәфәчене бүлдерәм, һүздә дәвам итәрбез, чөнки безгә шылтырату бар, тамашачылар безгә кушыла үдем рәвештә, без һәдә тыңлайбыз, һаумыгыз. Бәләнеш өҙөлөп калды. Бына быелгы һайлауҙарҙың айырмаһы тураһында һүҙ йөрөткәндә иҫкә төшөрөргә кәрәктер, быел һайлау участкалары 2 сәғәткә күберәк эшләне. Шулай бит иртәнге 7-нән киске 9-га тиклем эшләне һәм был да үз сиратында мөгаен ошондай тауыш бирүселәр һанының күплегенә тәэсир иткәндер. Шул ук вакытта бына Фәнис әйтүче әйттегез, безнең Башҡортостан халҡы әүҙем рәүештә белемгә ынтыла дип, белемгә ынтылыусы йәштәр безнең ҡайҙа йүнәлә, улар башҡаларға йүнәлә. Һәм бына баш ҡалала йәшәүсе студенттар, яҡташтарыбыҙға был йәһәттән быйыл мөмкинлек бирелде. Улар Мәскәү һанлы участкаларында тауыш бирә алды. Һәм тауыш биреү нисек ойошторолған, ошо турала беҙгә Мәскәү ҡала башҡорттары ҡоролтайының башҡарма комитеты ағзаһы Азат Ҡаҙаҡбаев һөйләй. Беҙ уның менән бәйләнешкә индек. Әйҙәгеҙ, уны тыңлап алайыҡ. Һаумыгыз, бөтәгеҙгә лә сәлам. Мәскәүҙә лә беҙҙең яҡташтар һайлауҙа ҡатнаштылар. Һайлау көнөндә беҙ бөтәбеҙҙә лә цифровой участоктарға килдек. Шулай мөмкинселек Башҡортостан яҡташтар өсөн быйыл беренсе тапҡыр килеп сыҡты. Шуға күрә кем тауыш бирергә әҙерләнде, шул барып, шул цифровой участоктарда үҙ тауышын бирҙе. 150-гә яҡын кеше һайлауҙа ҡатнашты һәм дә шул арала студенттар, ҙур ағай-апайҙар, ғаиләләр менән килеп, балалар менән килеп үҙ тауыштарын бирҙеләр. Беҙҙең өсөн, Мәскәүҙәр өсөн ошо һайлауҙар ул ҙур байрам булып килеп сыҡты һәм дә беҙ бик шатбыҙ. Беҙҙең ошолай граждан позициябыҙҙы Мәскәүҙә әйтергә, Мәскәүҙә ошо позицияны күрһәтергә беҙ мөмкинселек алдыҡ. Әйтәйек, бына быйылғы йыл 50%-ка тиклем тип әйтерлек, безнең мәктәптәрҙә, Башҡортостан мәктәптәрен бетергән егеттәр, ҡыҙҙар Мәскәүгә һәм Санкт-Петербургка уҡырға киттеләр. Һәм улар үҙҙәренең ошондай тауыш бирә алыу мөмкинлеген алыуы бик һәйбәт, әммә ләкин 150-ләп кенә тауыш булыу. Беҙ уларҙы көтөп ҡалабыҙ шулай республикала. Ғәфү итегеҙ, шәһәрҙе тағы ла бүлдерәм, сөнки баяғы бәйләнеш яҡабаттан тергеҙелде. Тыңлайбыҙ беҙ һеҙҙе. Алло. Һаумыһығыҙ, тыңлайбыҙ һеҙ бәйләнештә. Һаумыһығыҙ. Мин Бәләбәй ҡалаһынан Нәзирә Сарҡытдинова булам. Ҡыҫҡаса ғына Бәләбәйләрендә һайлауҙа нисек ҡатнашҡандары тураһында әйтеп үткем килгәйне. Рәхим итегеҙ.
Минем күзәтүем буенча, Бәләбәй халкы һайлауга зур теләк, күтәренке кәеф менән барды. Һайлау участкаларында тантаналы байрам саралары, концерттар, күргәзмәләр, ярминкәләр, төрле спорт ярышлары оештырылгайны. Мына үземә килгәндә инде һеч икеләнеп тормаенча тавышымды Ради Хабировка бирдем. Чөнки ул эшен беренче көндән үк бик әүдем башланы, бигрәк тә социаль селтәрләрдә аралашып, халыкты борчыган мәсьәләләргә зур игътибар биреп, мына аңгай хәл итү ягын күрсәтеп тә өлгерде һәм алдагы көндәрдә лә эшен шулай дәвам итертеп дигән өметтә калам. Рәхмәт ҙур итеп. Рәхмәт шылтыратыуығыҙға. Радик Ҡәйметдинович, бына шундай фекерҙәр яңғыраны. Фәнил Сәйетович, иғтисади яҡтан республиканың мөмкинлектәре бик ҙур, әле файҙаланмай тине. Бына һеҙ ауыл хужалығы йүнәлештәре буйынса һаман да бәйләнештәрҙе өҙмәйһегеҙ, күп кенә хужалыҡтар буйлап йөрөп сығаһығыҙ. Ошо йәһәттән ауыл хужалығы буйынса беҙҙең барлыҡ мөмкинлектәр ҙә тормошҡа ашырыла микән, һеҙҙең фекер? Ғына түгел, әле бына шул арада ғына йөрөп ҡайттым. Шишмә, Бүздәк, Шаран, Туймазы, Чекмауыш районларына әйләнеп ҡайттым. Үземнең ғилми эшләремде, алар белән инде сөйләшеп, минең инде ғилми эшләрем, ауыл хужалығы эшләре. Нинди фекер тейнәнегеҙ? Шулардан йөрөп ҡайтҡанда инде алардан миңә ифрат та матур эшләрен Чекмауыш районында анда база дигән хужалык бар. Шул хужалык зурлыгы 35 000 гектар зерновой сескән, 35 000, ул бик зур. Шуның инде районның бөтен, аның ҡарап торған, аның инде даны, дыя, шушында башлана. Шуның җитәкчесенә ис китәрлек кеше, аңа киләсе елны 60 яш була инде май айында икән инде. Аңа инде мин әйтәм, юра бирсәләр дә 20 ел эшләй икән инде. 54 центнер гектарынан зерно алып ята бүгенге көндә. 54 центнер белән. Ул шул хәтле авыл хужалыгын белә. Нинди генә үзе инде историк факультет бетсә дә, бүген инде агрономнарга ул лекция бер дигән итеп, животноводларга шул хәтле итеп халыкларына ул хужалыкка барганда яңадан инде күрсәтсәң, халыклар шул хәтле тынычлар, акса алганнар, зарплаталар яхшы, басулары әйбәт, үзе инде сиркәүдә салдырган, юлларда салдырган, шушылай итеп, бер дигән шуны карап инде фекергә киләсең инде ниләрдән башка кешеләрдә шулай эшләргә мөмкин бит инде дип, ул инде минең науканың шул хәтле иттереп эшли. Менә удобрениялар бирү, шушы бер хужалык республикадан индергән удобренияларның ашламаларның, минерал ашламалар 10% шу бер хозяйство. Димәк, ошо тәҗрибәне Башкортстанның башка хужалыкларында да кулланып була. Шуның белән инде удобрение кертеп кенә ашламалардан 35 центнер дополнительно урожай һәр бер гектарына калган инде. Естественно, плодород дибез 35 центнер ул шушы удобрение кертеп, бер үк трактор эшләрендә аның инде рентабельности үткән ел булган 46%, быел да шуннан кем булмас. Менә шуның кебек кешеләр әле эшләп торалар, шулар булганда, значит, мин инде уйлайм авыл республикабызда авыл хужалыгы безнең данлыклы авыл хужалыгы безнең бит гомер буена әйтеп килдек, бездә нефть, бездә авыл хужалыгы. Ике факторны әйтеп килдек. Шушы факторга инде бөтен республикада ирешсәк инде киләсәктә бу инде дәврдә Ысынлап та республикабыз алга китер дип ышанабыз. Республикабыз инде авыл хужалыгында Без был турала тагы ла кыска гына тәнәфестән һөйләшүдә дәвам итербез. Әлегә рекламага бүленәбез. Хөрмәтле тамашачылар, бездән аерылмагыз.